Лилия ханым, менә шундый очрак бик еш була. Кунаклар ярты сәгать, 1 сәгатьтән киләм дип хәбәр сала. Менә бу очракта хуҗабикәгә бик тиз әзерли торган бер салат рецептын өйрәтегез әле. Бик җиңел ул. 5 минутта әзерләнә торган салат. Аласыз консервированный шампиньон, 1 банка. Аннан соң аласыз кызыл фасоль, тоже банкадагы әзер. Аларны жуасыз. Суларын кирәк булса, например, шампиньоннан выжимать итеп бетерәсез. Һәм аласыз кириешка. Киптерелгән сухарий дип әйтәләр. Кипкән сухарий. Шушыны бөтенесен бергә тутырасыз бер тазикка. Шушыны майонез белән заправляйтез. Все бетте. Кеше килә, аны шундый тәмне ул ашап карагыз әле. 5 минутта әзерләнә торган. Менә кеше киләм дисә, мин аны шушыны эшләп куям. Все бетте. Калган әйбер инде бәрәңгеләр, анда кыярлар ансы баздан чыга. Кирәк булса, анда әйберләрне инде тиз генә кеше килгәнче бәрәңге тиз пешә. Базда кыярлар, салатлар бар, шуңа күрә. Бик зур рәхмәт. Менә хуҗабикәләргә яхшы киңәш булды бу.